Уфимка елгаһы үҙенең түбәнге агымында халык телендә Каридел дип йөрөтелә. Ә елганың башында яшәүселәр уны Өпә, Өпе, Уфимка елгаһы диләр. Уның буенда Өфәле, Өпәй дигән атамалы авылдар бар. Өпә елгаһы үҙенең югары агымында Башкортостанды Свердлау һәм Силәбе өлкәләреннән айырып торган сик булып тора. Өпәнең ике як ярында борын-борындан Өпәй, Олы Катай, Бала Катай, Кошсы ырыуы башкортлары яшәй. Biz o kitapları qarab, istorияһын öğrenip, Şilebe өлкәһендә, Свердлау өлкәһендә йөреп сыгып, халыктармен һөйләшеп, бүгенге нигә йыйынга сакырдык инде буларда. Кемнәр килә? Үзебезнең менә Өфе буенда яшәгән башкортлар, бөтен авылларда да коллективтар бар. Шуларны чакырабыз да шулай башлайбыз. Дип, 11 ел бул элегенде. Шул идея башка килгән. Катай, Балакатай, Өпәй ырыуы башкортларының регион ара фольклор байрамы Балакатай районының Билән авылы янында Өпә-Уфимка елгаһы тугайында үтте. Бұл йыйынга без күрше өлкәнән Свердлау өлкәһе Катайдарын һәм Шиләбе өлкәһе Катайдарын бергә йыйдык. Чөнки без менә Өфе елга аша яшәп, уларның күптәрен белмәйник, тарихтарын белмәйник. Без үзебезнең районның тарихтарын беләйник, әмма уларның тарихтарын без үзебезнең ата-бабалар чагына карап кына беләйник. Әмма бүген менә шул уларның безнең ният һәм уларның нияте бер-беребезгә каршы адым яһанып һәм бергә йыелыштык. Байрамды башлаусы Тамбур халык клубы республикабызда билдәле иҗади төркем. Улар бөтәһе лә инәй өләсәйдәре гү тамбурлап кайылган күлдәктәр кия. Матур күлмәктәрен киеп, шундый матур үзләренең элекке борын хандыктан сыгарып кигән иске әйберләрмен килгәннәр. Бигрәк матурдар. Biz şuat biz бүгенге көннән сөнки шунда ут янып торган күрешләре белән танышканыбыз бүген. Свердловская областан, Шиләбе областының күрешләре, улар шулай матур итеп киенгәннәр барыгыла, үзләренең нидәре буенча, йолалары буенча бик матурдар. Основная эта идея была как раз вот, чтобы люди знали свои корни. Это позволяет людям ощущать чувство родства, единения. Это не идет вразрез политики, допустим, государства. Это не направлено на это. Вот. Но народ должен осознавать, он должен знать свои корни, не должен утрачивать язык. Катайдарның тарихы бик күп төрки халыктар менән бәйле. Олы Катай, Бала Катайдар Урал буена Сыңгызхан яулары менән килә. 14 ел буе татар-монгол яуына каршы торган башкорт халкының бер ырыуына әйләнә. Өпәй ырыуы Бала Катайдар менән туганлашкан борынгы башкорт ырыуы. За годы советской власти история родов, история народа как-то предавалась забвению. У коммунистической партии, конечно, были хорошие идеи создать единый советский народ. Погибала не только вот история, наверное, и язык, культура. Все это приходило как-то вот в упадок. Новейшие истории нашего современного Башкортостана. Естественно, в школах преподаются предметы истории культуры Башкортостана и другие предметы. И дети очень хорошо изучают историю родного края, изучают родной язык, традиции, обычаи. И я, как учитель, считаю, что это очень хорошо. Китаптар сыгылын сыкты, ләкин мен әлеге соңгы көндәрдә авылдар буйлап йөрдем. Башкорт авылдары буенча Балакатай районында күп халык белеп тә итмәй, үзенең менә ырыуы турасында. Менә ошында йыйындар кирәк. Бында мин уйлайым, халык килгән, йыелган. Ләкин мин бында тагын да күбрәк халыкты килгәнен теләр идем. Чөнки бұл йыйында ул үзенең киләсәге, үзенең үткәнен турасында уйлана һәм үзенең шәҗәрәһен төдергә бит инде. Менә шәҗәрә төди башлаган сакта тарихка инеп китәбез. Тарих ул безнең киләсәгебез. Менә без кем булганыбызны аңлайбыз һәм киләсәктә тормышыбызны нисегрәк яхшырту юлларын караячакбыз бит инде. Йөрәкләрендә, может быть, или башларында ниндидер уй туар. Әзрәк история белән кызыксынып, укып, может быть, тамырларын эзләй башларлар, шәҗәрәләрен төзү башладылар икән. Үзләренең каян килгәннәрен, каян сыкканнарын
бәлки белеп китерләр. Билен авылы янында Өпе Уфимка тугайында үткән йыйынга тарихчылар, эдәрмәннәр сакырылды. Башкортстан, Казакстан галимнәре, авыл тарихтары хакында китап авторлары сыгыш яһаны. Если сравнить, у казахов и у башкиров очень много параллелей. Например, у нас есть род Жетыру, большая часть из которых очень близка башкирам. Например, табын есть у казахов, табын есть у башкиров. Тамьян есть у башкиров, тама у казахов. Например, есть еще род у нас Рамадан, где предок его считается Жеренчищен. У вас в сказках встречается Еренчищен. То есть параллелей очень много. Наша цель это найти вот связи, какие нити связывали башкирский и казахский народ. Найти и как бы идентифицировать их. Есть несколько родов, которые у нас, пока это данные закрыты, но они по некоторым данным происходят от башкир, которые бежали к казахам. То же самое вот про Еренчищена вашего. Я прочитал про него сказки, очень интересная личность. По идее, он у нас считается как бы первым казахским КВНщиком. Шутник, сказочный персонаж. Он представитель целого рода, основатель целого казахского рода. И, видать, он сначала был башкиром, потом пришел к казахам и основал целый род у казахов. Род называется Рамадан. Он хоть маленький, но зато живет у нас. Біздің республикабызда ла ситте яшәгән милләттәшләребездән дә менә һуңгы елларда бик матур шулай йыйындар үтә, шәҗәрә байрамнары үтә, Алмаһа Далдаштар тигән байрамнары үтә. Өфе елгаһы буеның башкорт ураларының бик зур йыйындары. Монда Катайдар да килгән, Өпәйдәр да килгән бит инде, Довандар да килгән. Шуга менә был байрам бик үзенчәлекле, чөнки менә ошо безнең Башкортстаныбызның иң төпкөл генә яткан Билән авылында, Силәбе өлкәһеннән, Свердловск өлкәһеннән һәм безнең Башкортстандан бик күп кеше йыелган. Был байрамды, конечно, без һәлә көтеп кенә алдык инде, бигрәк охшаны. Күптән күрмәгән тугандарды күрдек, осраштык, классташтарды күрештек. Без үзебезнең Катай ыруының тарихын ныграк белдек. Миңа менә бигрәк тә охшаны Өфе калаһының, безнең Өфе елгаһы менән Өфе калаһының тугандаш булып сыкканы. Нисектер менә без Өфе дип һөйләйбез. Безнең башкаларыбыз бит Өфе, алар значит нисектер бәйләнештә булган. Юкка гына Өфе дип әйтелмәгән. Безнең елгабыз да юкка гына Өфе түгел. Менә шуны мине әйтте. Асышмаграк. Безнең Катайдар, если төньяктан көньякка карасак, улар Пермь өлкәһеннән алып Ырымбур өлкәһенә тикилем. Көнчыгыштан, көнбайыштан алып көнчыгышка алганда, безнең Башкортстандың хәзерге Шаран районынан алып Сафа күлгә тикилем Катайдар яшәй. Булган һорауларда электән элек бит башкортлар бер булгандар. Туйдарда ла, кунакта ла, хугыштарда ла, нинди кайгы булганда башкортлар бергә булганнар. Йыйындардың роле башкорт халкын туплау, барлау, юл күрһәтү, рухын күтәрү. Батша хөкүмәте 17нче буатта башкорт йыйындарын тыйып, махсус указ сыгара. Без Шәкүр авылынан, Неринсерский район, Свердловск өлкәсеннән килдек, кунакка сакырдылар выступ әйтергә. Фольклорный коллектив белән. Өпәләр мүгедегез. Асындан шулай диләр. Асында без өпәйләр, күрше авылларда безнеке шулай, шуңа керә. Анда Акбаш, Аккол авыллары безнең белән яшә. Biz Arslan avылынан Şilebe өлкәсенә. Өпеләр, Өпе ыруы. Башкортлар дип әйтергә мөмкин. Силәбе өлкәһенең Арслан авылында яшәгән Самат Хатаов Башкортстанда еш була. Салават йыйыны байрамдарында, төбәк-ара милли сараларда ул кәрзин үрүсе оста буларак катнаша. Силәбе өлкәһенә бүлеп бирелгән башкорт җирләрендәге туган авылы, Өпәй ыруы башкортлары яшәгән Арслан авылы хакында китап язган фидакар зыялы шәхес ул. Арслан авылы. Авылыбыз бик зур. Хәзерге вакытта, конечно, авылыбызда бер инде производственный предприятие юк, но до распада советской власти бигрәк авылыбыз развитие. Авылыбыз бик матур, Уфа елгаһы буенда урнашкан.
Исәнмесез, иптәшләр? Монда килеп җиткәч тә, нигә дидек сезне шәпләп, ял иттереп китмәскә? Килмәдек без Мәскәүдән, килмәдек без Казаннан, килдек бары күрше район, без Шәкүр авылыннан. Шәкүр авылы, хөрмәтле иптәшләр, иң карт авылларның берсе. Анда күп башкортлар яшәгән. Сезнең авыл, сез дә, без дә дусларбыз инде, менә иптәшләрбез, кардәшләрбез. Анда башкортлар игенчелек белән шөгыльләнгәннәр, аучылык белән шөгыльләнгәннәр, терлекчелек асраганнар, бал кортлары асраганнар. Ике мәчет эшләп торган. Безнең төгеләй турысын әйткәндә башкорт җирләре электән үк килгән. Башкортлар яшәгән. Где-то татарлар буенча где-то бер 10% кына булган татарлар, калганнары башкортлар булган күпсе. Шуннан таралып китеп инде татар авылга әйләнеп киттене. Ул мәктәп менән дә бәйле булгандыр, укыту менән. Укыту белән обязательно укыту белән, татар телен. Бәлки берәүләр башкортча укый да белмәйләрдер, әдәби башкорт телендә. Бездә укытырга башлаганнары 1-2 ел, 3 ел тому назад Укыттылар. Әле представительство Башкортстана Нафиса Тюменцева аркасында организовать 3 ел укыттылар. Мен как раз голова булып эшләгән вакытта шөкернеке. Аны халык ничек кабул итте шул башкортча укытуды? Да, балалар йөрделәр, укыдылар бит. Да, берсе дә каршы килмәде. Бұл байрам бар башкорт халкының Балакатай районы, Свердловск өлкәһе, Силәбе өлкәһендәге яшәгән, Өфе елгаһы буенда яшәгән башкорт халкының байрамы бу. Чөнки борын башкорт халкы ниндидер мәсьәлә килеп туһа, шуларны хәл итер өчен ошондай зур йыйынга йыелгандар. Бында да менә без монда йыр, моң, уен көлкеләр менә түгел. Безнең башкорт халкын, менә ошо Өфе елгаһы буенда яшәгән, бигрәк тә күрше төбәкләрдә яшәгән башкорт халкының телен хаклау, уның тергеҙеү мәсьәләләрен без карап китергә тиешбез. Башкорт теленең төньяк көнсыгыш диалектына караган Өпәй, Кошсы, Катай, Әйли башкортларының теле бик бай. Лексик яктан әдәби башкорт телен байыта. Әбьялил, Учалы, Баймак ягындагы башкортлар күп. Өпәй, Балакатайлар да тар, дар ялгаулары белән һөйләшә. Һәм тап ошо ялгау әдәби башкорт теленең ялгауы дип кабул ителгән. Тел безнеке якынрак, башкортларга якынрак килә. Безнең тел чисто татарларга караганда. Күп сүзләр, башкорт сүзләре. Башкортлар әйтә артыбат, без дә артыбат дибез әйме. Артыдагы шундый сүзләр менә читилне. Башкорт сүзләре разница юк. Айтабыз инде башкортлар инде, күбе үзләрен татар дип хисаплыйлар инде. Ни өчен хисаплап киткәннәр? Потому что монда яшәгән иң башта укытучы кеше булган татар теле буенча укыта башлагандар. И секретарь тоже татар булган, наверное. И бөтен тугандарды язгандар башкорт махалла татар булгандар. Шуның аркасында безнең авылның яртыһынан күбрәк башкорт махалла татар телендә һөйләшәләр. Но булай һөйләшәбез инде половина башкорт түгел, я татар түгел. Bizim особый телебез. Бұл төбәктең халкы бер-береһен туган күрә, яклай, бер-береһенә йылы кардәшлек хисе хаклай. Уларның тамбурлап каю үрнәктәре ниндидер яшерен тамга, серле язулар кебек, бер тамырдан булуга ишаралап, бердәмлеккә, бер-береңне югалтмаска, бер-береңне табырга һәм танырга, һәм курсып, аяп, хаклап, зурлап яшәргә өндәй төсле. Hayırlı gün bilen avulu halklara. Sizge Ufa Şehir avulu halkı isiminden Dev Aneyler kollektivi kaynar selamlar jitkire. Biz sizin avulunuzda birinçilik ile biz bik oşadı aytıp gitemin. Avulunuz şista iken bir türlü de olama kesertkinler görünmey. Halklarınız aktivni iken, dertli, yardımcıl halklar ikeni görünüp dura. Rahmet sizge. Şulay yok bizning Ufa Şehir avulunda da okumuşlu, dertli, yardımcıl, dinli halklar yaşayır. Bugünkü günde bizning avulumuzda bütün administratif bölükler işleyler.
Безнең бөтә балакатай ырулары менә күрше өлкәләр менән бергә бит инде монда Силәбе өлкәһе, Свердловск өлкәһеләре бар, Янаш райондар. Без бер-беребез белән танышып, һөйләшеп, үзебезнең башкорт дөньябызны яхшыртырга кирәк. Без Урга Уфали калганнан килдек. Биләндә без беренче тапкыр түгел килгәнебез. Елда кайсан шәҗәрә байрамы була, һабан туйдар була торган элек. Абына бүгенге байрам инде йыйын дип әйтелә. Ошо байрамга без әзерләнеп килдек, әлбиттә. Үдебез менә юрталар төзеп, үдебез сигеп, үдебез бешеренеп, үдебез үскендәр тигеп бик әзерләндек. Нисен дигәндә без барыбыз да менә монда килгән 4 хатындар тора, хатын-кызлар. Улар барыгла ошо Билән авылында яшәп туып үткән кызлар. Барыгла безнең Билән яктары, безнең Катай өпе башкортлары улар бик ярсылар. Дөресен әйткәндә без Курайдала уйнайбыз, Кумыдала уйнайбыз, беюселәр. Бездә бик һәләтле безнең башкорт халкы менә Балакатай районын әйтеп китәләр дә без беләбез үзебезнең һәләтебезне, үзебезнең көсебезне беләбез, үзебезнең моңдарыбызны беләбез. Без үзебезнең башкорт халкын күтәрү өчен без тырышып йөрибез, йөгереп йөрибез. Бер милләт халкы менә акапельна дип әйтәбез. Озын көйләрне җырларга белмәй башкорт халкынан башка балаларны өйрәтәбез, инде яшьләрдә өйрәтәбез. Безнең ансамбль татар-башкирский ансамбль дип әйтелә торган иде. Ул сакта без татар халкының биюләре, йырдары менән була торган. Хәзер карта әкелә аңлай башланык, что безнең тел бер кемдән дә телебез кәм түгел. Аллага шөкер, матур итеп һөйләргә лә, йырларга ла беләбез. Шуның өчен телебезне үстерү өчен, телебезне бетермәк өчен менә балалар коллектив асып җибәрдек Томар исемле Икел авылында. Төбәк ара башкорт мәдәни үдәген асып җибәрдек. Алла бирһә, ошо үдәгебез эшләй башлаһа, менә кызлар менән фольклор коллективын асырга торабыз. Алла бирһә, менә Сердәш коллективын без яратабыз, Тирмәнне, Ак Тирмәнне яратабыз. Улар һәммәк бездә менә ошо концертны әйберләребезне ташлап, сигелгән әйберләргә үдебез тамбурны сигү менән булырга дип исәбебез бар, уебыз бар. Шул башкорт культураһын, башкорт мәдәниятен алга алып барырга ынтылабыз. Ата-бабаларның тарихын, кем булуын, кайда яшәвен, ни менән шөгыльләнүен һөйләгән ыру шәҗәрәһе һәр башкортты рухландырган, халыкты туплаган мәктәп. Борынгы һәм бүгенге йыйыннарның төп мәгънәһе шәҗәрәне өйрәнү, белмәгәнгә өйрәтү һәм аңлату. Мне очень интересно восстановление ваших шижире. То есть шижире это вообще... В советское время к шижире относились скептически. Считалось, что это источник, который недостоин доверия, который очень много погрешностей имеет. На самом деле, действительно, там есть некоторые погрешности, но этот источник, он нормальный источник исторический. Там всегда есть какие-то данные, их нужно анализировать, их проверять, перепроверять, то есть искать, где выдумка, где правда. Но эти шижире, их надо оценивать как очень достоверный источник. Үзләренең шәҗәрәләрен караһалар, 7нче буында килеп чыгалар башкортлар. Менә әйтеп үттеләр бит инде, бүген сәхнәлә әйткәндәр, күп Свердлов һәм Силәбе өлкәләрендә урнашкан авылларында башкорт теле факультатив кына булып үткәрелә, башкорт теле укыту юк. Менә бүген килгән апайдар, агайдар әйттеләр, ысынлап та безнең атайларыбыз, әсәләребез башкорт булган. Зур рәхмәт диләр. Әмма менә бүген тирмәләрдә карап үттек бит инде. Тирмә кую үтергән нәмәне улар күптән оныткан булган. Улар менә хәзер кызыксынып, бөтә тирмәләрдә карап, ничек аларның ата-бабалар ничек яшәгәннәрен карап чыктылар. Бик канәгать булдылар. Һәм зур концерт алып килгәннәр. Менә шуны хокландыра. Аляп кыстар, күлмәктәр һәм баш киемнәре Катай урыларының бөтәһе основной охшаш дип әйтергә була. Бұл байрам біздің хандықтан сыққан безектерді халық йылыларын қарап, кинәніп, өзіме бір осыз ішләдім. Бигерәкті Өфе буйдарынан келген башқұрттар, Арыслан, Шөкір, олардың қойылған безектері біздікінен айырыла. Шунға қарап мен өзім инде ойлайым, матур етіп, шулардың қайы бір безектерін өзімізге түшіруге. Бұл байрам бигерәкті матур, көңілі халық байрамы болды. Менә әле икенче авылдардан килгән үрнәктәрне лә үзебезнең үрнәктәр менән дигәндәй сагыштырып каранык бит инде. Аларның үзләренеке башка, икенче өлкәләрнең үрнәктәре, безнекеләрдәге үзенчә. Güzel de ol, matur da ol, bizim bilen yerleri. Güzel de ol, matur da ol, bizim bilen yerleri. Bugün kelgen konaklarga bizden rahmet üzleri. Bugün kelgen konaklarga bizden rahmet üzleri.
Билән янындагы йыйынга Өпе Каридел башында яшәгән төньяк көнсыгыш башкорт ыруларының бу аттар буе хаклаган төрле каю үрнәкләре йыелды. Бүген улар тергеделә һәм башкорт милли киеме буларак республика мәдәниятенә кире кайтарыла. Югыйһә, элмә тамбур менән кайылган милли киемдәребезнең үрнәкләрен, төньяк көнсыгыш башкортларның үзенчәлекле мәдәни байлыгын башкорттыкы түгел дигән уйдырма тагып, был уникаль хазинабызны сит ояларга ташып, үзләштерергә маташучы ялгыр бәндәләр табылып тора. Булар именно башкорт киемдәре. Күптән кайылган алъяпкычлар, күлмәктәр. Менә бу 58 елда минең Зәйнәп апайым кайып утырды. Аңа бик тырыштык кирәк, сабырлык кирәк. Бик тырышты инде менә шу күлмәктәрне кайып, матур итеп киенеп йөрергә. Калфакларга да үзегезнең авылда милли киемнәрнең өлеше. Ул милли киемнәрнең өлеше калфактар. Хәзер тоже яңынан калфактарды баса башладылар. Бер вакыт югалып калган, хәзер яңынан калфактар, түбәтәйләр басышлар күбәйде авылда. Милли киемгә күсәбез. Аллага шөкер. Каяндыр кемнәрдер килеп, магнитофон күтәреп йөрделәр. Без менә шундый исторический жырлар язабыз фәлән түгән дип, ул калфакларны, сагалдырыкларны алып китеп бардылар, потому что анларның арасында серебряный акчалар күбәя. Шулар вакытында аларны алып касып беттеләр инде безнең авылда. Андый киемнәр, андый визаның әйберләре калмады дип әйтергә була. Өпе буенда урынлашкан Арслан авылыннан килгән Җәүһәрә Хатаува Өпе башкортларының килен киемендә. Мәктәп музейында хакланган каюлы кием, йорт-ер бидәү өлгеләре Силәбе өлкәһендә бүленеп калган өпәйләрнең Башкортстанда яшәгән өпәйләргә якын туган икәнен һөйләй. Ошо байрамның әһәмияте бик зур дип уйлыйм. Бына без өпәйлеләр, Катай рудары, бөтә яктан Өпе илендә яшәгән башкортлар йыелуы безнең өчен бик зур шатлык, күңелгә рәхәтлек өсте. Biz Silәбе өлкәһе Нязепетровск каласыннан килдек. Безнең коллективыбыз туган моңдар дип атала. Бүгенге байрам мин әйтернем осрашу байрамы дип. Шул хәтта охшай безгә бу байрам. Кайда гына яшәгән башкортларны, тугандарыбызны, якташларыбызны күрәбез. Кызлар кигән әйберләр, менә шушы костюм дип әйтәм инде. 1954 елда минем апаем кайган үзе Арслан авылында. Мин әшәйдән, картаем әшәйдән. Үзегезнең киемегә кайдан? Кием Нязепетровскидан. Нязепетровскида. Васы апай кайган фамилия Фахретдинова. Ул исән. Кайда яшәй? Ул Арслан авылында яшәй. Аңа бик күп сәлам әйтегез. Я әйтербез бик күп сәлам. Мин үзем 12 яшьтән кайына башлагам. 12 яшьтән. Әле кайынам. Хәзер үзем хикәнгә табан киткәм. Әле ашкеге һәм күрәм әле. Һәр кемнең үзенең кулында бидәкте төшерер өчен. Һәр кемнең үзендә. Ниндәйдә ул ярата, күңеленә нәтә охшай. Менә үзебезнең, менә һезнең яшьтәнең кигән әйбер күңелегезгә охшагыз кына алагыз бит дәймә. Без дә шулай күңелебезгә охшай икән, шуны һыдабыз. Эштән кайтабыз да селтәр бәйдәйбез. Хәзер селтәрнең ни икән дә белмәйһегез. Баласының ни икән дә белмәйһегез яшьтәр. Вот. Ул каюның ни икән дә белмәйһегез. Ярай менә сердәшләр пенсиягә сакас үрәнде. Һәр бер кешегә аны хукыргы эштәмәй. Кемнең дәрте бар, шул эштәй. Мин үземә бер алъяпкыч кайыным шулай да. Молодец. Молодец. Безнең нәйбез, затыбыз бик күптән сәҗәрә яда баштаган мин. 700-гә тутыргам. Безнең инәемдәр үзләре 13 бала булган. Инәемнең бер туган агаһының балаһы 15. Без хәзер 2 баланы горга, ошатыр кирәк тә, кер кирәк тә дип әйтәбез. Дөрес түгел. Дөрес түгел. Бала үз ризыгы менән туа балдар. Мин шулай дип әйтәм. Минән теләк шул, һәр берегез кайгы яшьтәр. Ул бердән нервыны бата. Бердән спокой йөрәк кешегә. Бердән арыганды бетерә. Мин әле генә үзем икәүдә кайып калып куйган. Бередән алырга керәбез. Алла бир әйдәң. Ул эше осталары бер-беренең эшен күреп хаклана. Элмә каю үрнәкләрен күрү үзе бер кинәнис. Билән йыйынындагы милли киемдәр гүя тере күргәзмә. Үзе бер мәктәп.
Билән, Айҙаҡай, Әшәй, Кәрәкәй, Арыҫлан, Шөкүр, Өфө Шигер ауылдарының данлыҡлы ҡайыу оҫталары илгә күренде. Төбәк-төбәк булып танылып торған Өпәй, Балаҡатай һәм Олоҡатай, Әйле, Ҡошсо, Дыуан, ҡайыу үрнәктәре йыйында һоҡланғыс шәлкем булып берләште.